Өстелебездә бүген кабак бәлеше. Савытка чүпрә, сөт, тоз, шикәр комы салабыз һәм яхшылап болгатабыз. Йомырка сытып сыек май салабыз һәм янәдән болгатабыз. Un кушабыз һәм камыр изәбез. Камырның өстен каплап, җылы урында калдырабыз. Эшлек ясыйбыз. Кабакка бүрттереп суыткан дөге, йөзем җимеше салабыз. Бераз тоз һәм шикәр комы салабыз. Бәлеш төбенә шулай ук кырт салырга мөмкин. Аннары табага кабак, дөге, кайнар суда йомшарткан йөзем салабыз. Өстенә сары май куеп чыгабыз. Йөз 80 градуска мичкә куябыз. Кабак бәлеше әзер, дуслар. Ашларыгыз тәмле булсын.